Selam dostlar. Bizning bugungi master klassimiz bek ko'ngilli uzlaşaq. Chunki biz jırlı bayram yasayacaqmiz. G'ajoyib motor rasmni yasay boshlaymiz. Mardiva deb ataluvchi eskitkish xalq bor. Rashtuvalda kishinde ular yurtdan yurtga kirib yuriylar. Jırlaylar ham kishilarning kayflarini ko'taralar. Bu bayram Kalyadan chi deb ataladi. Aның турында күбрәк biz рәсем ясаганда белербез. Мин түгәрәк бит һәм аның тирәли яулык ясап куйдым инде. Кем икән бу? Бу бәйрәмчә һәм җылы киенгән Мардва кызы. Ни өчен җылы киенгән дисеңме? Эш шунда Калyaданчи кышын үткәрелә. Толып, итек, киез итекләрне ясадык. Менә шулай, хәзер таяк очына беркетелгән кояш рәсеме төшерәбез. Başta uzun tayak, anları tügerek hem uçpuşmaklı nurlar yasa. Kalyadançi beyramında kıyaş uzun kıştan son yanadan tuğa deyip sanay mardivalar. Bu tizden yaz, şeşu, yana uğuş bulaşacak hem bereket kileşecek degen söz. Kıyaşның tuğun matur itip kiyinip karşı alırra gerek. Şuna mardiva kızımız da matur bizekli yavuluk birkengen. Hazır Sulukay'ның biyeley kiygen kulun, dolqınlı şeşlerin, közlerin, burnun hem ağzın yasıybız. Ne şulay? Aferin dostum. Şulay yok, devam et. Tüslü karandaşlar, Qoyşan resim buyi başlarбыз икән дип көтә-көтә ары биткәннәрдер инде. Менә аларның да вакыты җитте. Беренче булып мин яшел карандаш белән буйым. Ширемнеме? Юк, Калyaданчи кышын бәйрәм ителә бит. Шуңа яшел белән мин кызның тулыбын буйым. Бәйрәмчә күренсен әле. Таяктагы кояшны нинди төскә буйыбыз, дустым? Берәр фикер килмәдеме? Әйдәгез кызыл төскә буйык. Кызыл карандашны алда нәни дустым, миннән калышма. Йорттан йортка кирип, җырлап йөргән балалар һәм өлкәннәрне гади булмаган бүккәннәр белән сыйлаганнар. Алар Калyaдан прякат яки гади генә әйткәндә прякат дип атала. Төрле улдаларны төрлечә йөртәләр. Кызыл карандашны ярак куйма, дустым. Аның белән без Мардва сылуыбызның итәген һәм яулыгын буяп алырбыз. Менә шулай. Дустым, син бәйрәмнәр яратасыңмы? Мин мәсәлән бик яратам. Бигрәк тә кышын суык шиметкәләп алганда үткәрелә торганнар. Иң мөһиме җылырак киенергә һәм кычкырыбрак җырларга. Булай туңмыйсың да, кәефләр дә күтәрелә. Карале, кызның киеме ничек матур килеп чыга. Искиткеч. Сары төс белән мин тулыпның Кырпуын һәм яулыктагы борчакларны буйым. Бу рәсемнән кояш яктырта кебек. Бик матур. Кызгылт сары төс белән итәк очларын буйыбыз. Аны кызның битенә дә йөгертәбез. Суыкка чыккач, битләр алсуланып китә. Шуңа бит очлары белән борынны алсулатып җибәргә онытмыйбыз. Шәп. Ай, без таяктагы кояшны ясап бетермәгәнбез икән бит. Әйдә кулыбыздагы алсу карандаш белән кояш нурларын буяп чыгыйк. Калган элементларны кызгылт сары белән буярбыз. Бигрәк ашык төсләр. Мардва кызының чәчләрен дә, кулындагы таякны да кызгылт көрән төскә буйыбыз. Инде рәсемне тәмамларга да вакыт. Мин үзем яраткан зәңгәр һәм яшел карандашларны алам да, алар белән таяктагы кояшны ясап бетерәм. Кызның киез итекләрен шәмәгә төскә кертәм. Кояшны исә зәңгәр һәм кызыл тасмалар белән бизим. Карале, дустым, нинди бәйрәм рухы бөркелә. Иң ахырдан кар һәм кар бөртекләр ясыйбыз. Менә шулай. Ура! Рәсемебез әзер дияргә дә була. Сау бул, дустым. Хуш-хуш.